Безнең җырлар сезнең йөрәкләргә. Илһам татар эстрада ансамблінің иҗади концерты шундый исем астында узды. 27 ел дәвамында коллектив төрле яшьтәге тамашачыларны җыеп, үзләренең чыгышлары белән сөендерә, күтәренке кәеф бүләк итә. Бу юлы да кичә зур уңыш белән узды. Бу хакта алдагы материалда. Заман рухына туры килә торган матур һәм тирән эчтәлекле җырлар. Нәкъ шуның өчен тамашачылар Илһам татар эстрада ансамблен бик якын итә. Аларның концертлары үзенчәлекле театральләштерелгән тамаша, режиссура, халык белән җанлы аралашу белән аерылып тора. Коллектив сәхнәдә инде 27 ел чыгыш ясый. Аллаһка шөкер, бүгенгесенге коллективыбыз ныклы адым белән алга атлыйбыз. Яшьләр килә, шатлыклы, авылларда безнең чыгышларыбыз, әйтергә кирәк, паркларда, шулай ук заводларда да барып чыгабыз. Ансамбльнең чишма башында Илһам Хисматуллин тора. Быел шәһәрнең сандугачы үзенең 60 яшьлек юбилеен билгели. Иҗади кичә һәр вакыттагыча югары дәрәҗәдә узды. Халык артистларны озак кына сәхнәдән җибәрмәде. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.